Әниме гел шулай ярып йөридем мин. Җәйнең эссе матур көнендә киттек әнием белән бабай эшли торган умарталыкка, җиләк җыярга. Әни мине дә алып барам дигәч, шатлыгым эчемә сыймады. Бабайны да күрәм, авыл кырыеннан ерак китмәгән балага ул миңа әллә кая барабыз кебек тоелды. Шатлана әнигә ярдәм. Авылны чыктык, урманга барып иткенчә мин арыган идем инде. Әни барып җитәбезме дия башладым. Урманга килеп кердек. Birinci tapkır urman gördüm. Әзрәк шәйләп алгач, әллә урман һавасы кич бирде. Тагын шулай сөйләнә әнигә ярдәм сораулар биреп, әнине аптыратып бетердем. Урман һавасы ис китерлек, тәмле исле, шаулавы тагын да матур, зур бер дулкын кебек шаулый. Бер караганда рәхәт була, икенче караганда шикләндереп тә куя. Бер мәлгә урман тып-тын кала. Аннан тотына кошлар сайрарга, ерактан күке тавышы ишетелә. Анысын әнидән сорап белдем. Яннан гына пырх иткән тавыш чыгарып, нидер очып китә. Күрми дә каласың. Анысы ябалак икән. Шул мөгҗизалардан соң тып-тын кала урман. Һәм кабатлана, ис китмәле. Хәлдән таеп, һәм сыкланып килә торгач, бабай янына килеп җиткәч, бөтенләй хисләндем. Зур киң бер аланны чәчәкләр, биек итеп үскән үләннәр, кыйма белән уратып алынган рәт-рәт тезелгән умарта оялары. Тирә ягында сап-сары чәчәктән көнбагышлар үсеп утыра. Моның кадәр күп умарта ояларына шаккаттым. Бабай үзе дә икрында умарта тота иде. Әзрәк, 15-20 булгандыр. Бабайның озынча ябык куллары белән ара-ара мине иркәләп куюлары тагын бер айрым рәхәтлек бирә иде. Бабайның иркәләвенә җавап кайтарып, бит очыннан пәп итеп ала идем, яратып. Бабайның төрле үләннәр салып, учакта кайнаган чәен эчкәләнгәнчә йокыга тала идем. Уянып китсәм, әни бидонын тутырып җиләк тә, төрле үләннәр дә чәй эчәргә җыеп өлгергән. Бөтен кечкенә генә игә җиләк исе таралган. Әни су беткән дип мине су алырга алып китте. Тар гына сукмактан аска таба төшкәнне чамалап алдым инде. Әни bir кулыңны кызым ди. Мин ник дим, карасам аска таба текәү тау төшәргә. Төшеп иткәч тагын бер кат хузурландым. Андагы табигатькә ярның аскы янында аппак сап-салкын чип-чиста чишмә, тар гына елга кебегрәк астында аппак ташлар, чишмә агып ята. Бит кулларны юып, суын эчкәч йөгердем икенче ярына. Әкияттәге кебек матурлык кычкырып җибәрдем. Әни, карамында нинди матурлык, сизәк кенә яр бите. Башына яшеллек, төрле матур чәчәкләр, күбәләкләр, марталар очып йөри. Болынлык искә таба ярга күтәрелә. Башыңны күтәреп карап бетерә алмаслык яр. Ям-яшел яфраклы төрле агачлар каплап алган. Искә карагач, ике якның уртасында аппак яктылык. Кояш үзенең җылы, якты нурларын сибеп утыра. Әнинең әйдә киттек кызым дигән тавышына уянып киткәндәй булдым. Әни савытларны су белән тутырып куйган. Чүмеч белән тутырга кирәк сай булгач. Әни бигрәк матур дим, бу кызым Ташчылга дип атала. Мин дөнья белән шулай танышып йөрим. Үргә менгәндә авыррак булды булуын түзәрлек. Мин әнимә ярып чыныктым. Бабай белән сабылашып кайтыр юлга чыктык. Бик озын, истә калырлык юл булды.